Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамил. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля «Песни и танцы Республики Татарстан». В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику «Творческая среда». «Ижади чәршәмбе». Хайырлы сәгатьтә сәламлим сезне. Мин Нафиса Назарова. Башкортстан Республикасы Тәтешледә туып үстем. Минем туганнарым җыр-моң сөюче кешеләр. Җыелышсак, бер бәйрәмебез дә җырсыз узмый. Баянга элеккеге татар җырларын җырлап үткәрәбез. Беренче җырымны әнием өйрәтте 3 яшемдә. Ул такмаклар. Беренче чыгышым сәхнәгә, колхоз сабантуенда. Анда мин халыкны көлдереп, кәйфләрен күтәргәнмен. Чөнки мин җырлый башлаганмын да, сүзләрен онытып, яңадан беренче куплеттан башлап, берничә тапкыр яңадан җырлаганмын. Шундый уңышлы чыгышымнан соң әнием җырлар өйрәтергә дәвам итте. Аннары мин балалар бакчасы концертларында җырладым. Башлангыч классларда мине җыр укытучым Лиза Фатхуллина өйрәтте. Ул үзе язган шигырьләрен, язган җырларында миңа өйрәтте. Бик күп конкурсларда катнашып, урыннар алдым. Иң зуры ул 4-нче класста Гран-при район конкурсында Тәтешле инҗеләре дип атала. Шул конкурстан соң мине президент елкасына Мәскәүгә җибәрделәр. Өченче класста укыганда мин фортепианода уйнарга өйрәнергә музыка мәктәбенә укырга кердем. Анда безнең хор дәресләре, ансамбль дәресләре дә бар иде, сольфеджио дәресләре дә. Шәһәрдәге кебек авыр булмады укуыбыз, җиңел генә укыдым. Музыка мәктәбендә иң күп белем биргән укытучым ул Алия Закирьяновна. Ул безне төрле тавышларга җырларга өйрәтте. Без аның белән төрле конкурсларда катнаштык, республика күләмендә, районнар күләмендә төбәк-ара урыннар яуладык. Бер үзем дә җырладым һәм ансамбль белән дә җырладым. Кичкенә чагымда мин беренче тавыш җырлый идем. Тавышым нечкә иде. Аннары үсә төшкәч, мин 3-нче тавышны җырлый башладым. Мәктәптә мин әйбәт укыдым, 5 билгеләренә генә медаль, кызыл аттестат белән тамамладым. Һәм спорт белән дә шөгырьләндем, төрле соревнованияларга да мине йөрттеләр, җырларга да өлгердем. Һәм мине иң кызык вакыйга мине Всероссийский детский центр Орленокка Туапсыга
Кара диңгезгә җибәрделәр 6 класста укыганда. Анда минем шундый хыялым туды, миңа шундый анда ошады. Мин анда әйдәман булып эшкә керергә теләдем. Тик бу хыялым минем тормышка ашмады. Мәктәптә укыганда мин акчалы эш сайларга тели идем, нефтяной геолог буларга. Шундый максат белән мин физмат классына укырга кирдем 9дан соң. Мине укытучым Алия Закирьяновна һәм музыка мәктәбе директоры бик каты уговаривать иткәннәр иде Уфадагы музыка көллиятенә керергә. Тик мин шулай дәвам итәргә уйладым укуымны. Аннары мин физика дәресләреннән туеп, кызыграк профессия сайларга булдым. Мәктәпне тәмамлагач, мин Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына театр факультеты Салават Фатхетдинов җитәкчелегендәге артист эстрада дигән курска укырга кирдем. Анда уку бик кызык иде. Театр факультеты студентлары өчен театрларга керү ирекле иде. Университетта төрле кызыклы фәннәр кирде безгә. Сәхнә теле, сәхнә хәрәкәтләре, сценическое движение, без анда трюклар ясарга өйрәнә идек, сәхнә хәрәкәтләрен театрда кирәк булган. Аннары бию дәресләре, җыр дәресе, мастерство актера дигән, анда без этюдлар, спектакльләр әзерли идек. Һәм тагын бер кызыклы фән ул история театры. Biz анда кызыклы пьесалар укыйдык, төрле илләрнең пьесалары белән, авторлар белән таныштык. Университеттагы җыр укытучыларым ул Илсур Сафин һәм Керам Сатиев, концертмейстер. Алар миңа бик күп матур татар җырларын өйрәттеләр. Мин ул җырлар белән конкурсларда катнашып, төрле урыннар яуладым. Мин катнашкан иң танылган конкурслар ул Татар моңы 2015 һәм 2017 елда беренче дәрәҗә лауреаты булдым. Аннары Вагапов фестивалендә 2019 елны икенче дәрәҗә лауреаты һәм Хания Фәрхи исемендәге Төбәкара конкурста гран-при яуладым. Конкурсларда мине укытучыларым катнаштырды. Чөнки миңа җырларны шомартырга кирәк иде, сәхнәгә чыгарга өйрәнергә. Миңа бу конкурслар бик булышты дип уйлыйм. Безнең дә бит сулар сыман киткән еллар бар иде. Кыйгак илем яра дигән чорлар бар иде. Киеп базлар кыйгылдаша сау бул якташ диләрдер. Сау бул якташ диләрдер. Әллә кайтыр, әллә кайтмас безнең башлар диләрдер. Университетта сәхнә теленнән мине танылган диктор Эльмира Хамматова укытты. Ул безне ТНВ каналында "Аш шигърият серләреңне" дигән тапшыруда төшерергә җибәрде, шигырьләр ятлатты. Ул язмаларны һаман да ТНВ каналында күрсәтәләр.
Һәм мин Эльмира Мифтаховнага рәхмәтлемен ансамбльгә эләгүем белән. Ул миңа тәкъдим итте ансамбльгә эшкә керергә. Мин 2016 елны Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблена эшкә кердем. Мине бик җылы кабул иттеләр. Минем коллегаларым профессиональ җырчылар. Алар бик авыр җырларны оста итеп башкаралар. Алар минем өчен үрнәк. Ансамбльгә училище, консерваториялар тамамлап эшкә керәләр. Ә мин табигатьтә сирәк очрый торган калын тавыш булганым өчен ансамбльгә кердем. Ансамбльдә мине үз форматында татар халык җырларын җырларга өйрәттеләр. Минем укытучыларым, иң яраткан, иң якын кешеләрем ул Венера Хәсән кызы Гәрәева һәм Шамил абый Әхмәтҗанов. Мин аларга чиксез рәхмәтлемен. Һәм безнең баш хормейстерыбыз Нияз Гәрәев миңа җырларны башкару серләрен өйрәтте. Ансамбльдә миңа бик күп матур җырлар өйрәттеләр, бүрезен башкарырга, һәм дә инде миңа хор белән башкарырга чит ил җырларын, мәсәлән, япон телендә, казах телендә, мексиканский җырларда, неаполитанский җырларда бар безнең төрле илләрдән алып кайткан җырлар башкарабыз. Һәм мин үзем дә шулай ансамбльдән тыш илләрдә булсам, җырлар алып кайта башладым. Профессия сайлаганда мин кызыклы эштә эшләргә теләдем. Кабинетта утыра торган булмасын иде дип. Җыр минем беренче урында түгел иде. Миңа ансамбль шул сәяхәт итү белән ошады. Мин сәяхәт итәргә яратам. Мин инде ансамбль белән төрле илләрдә булдым. Мәсәлән, Франция, Төркия, Казахстан, Үзбәкстан, Россиядә да төрле шәһәрләрдә булдым. Татарстанның күп авылларында булдым. Бездә эшләү бик кызык. Артист тормышыбызны тагын да ямьләндерер өчен без Рамил абый белән иҗади чәршәмбе дигән тапшырулар төшерә башладык. Без ансамбльдә эшләүче, ансамбльдә эшләгән кешеләр белән, барысы белән дә таныштырырга, өлгерергә тырышырбыз. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Туй диләр, чибәрләр.
Siberler, siberler, siberler Serengene siberler Dünyaga siberler Siberler, siberler, siberler Nafisa Nazarova, instrumental ансамбль «Qozon nuri».